Зәңгәр экрандар янына Түкәт авылында яшәүсе Мырзабулатов Илдар Гарифиян улын сакырабыз. Ул үзенең кабатланмас гомер байрамын 60 яшен билдәләй. Бүген безнең өйдә зур байрам. Кадерле кешебез, атайыбызның туган көне. Кадерле без, һине улы байрамың 60 яшең менән ысын күңелдән котлайбыз. Һиңа ныклы һаулык, күңел тыныслыгы, гаилә шатлыгы, кайгы хәсрәтһез көндәр, балаларыңдың, yeğen-yeğenсәрдәреңдең шатлыктарын, күңел йылыһын тоеп, бәхетле гомер кисереүеңне теләйбез. Ир атка тиешле эшләрне лә лаеклы аткардың. Өй дә алдың, агастар да ултырттың, балалар үстердең. Һиңа барыһы өчен дә сикһез рәхмәтлебез. Әсәйебез менән бергә балаларыгызга тәрбия, белем биреп, улы тормыш юлына бастырдыгыз. Төпле кәңәшең, йылы һүзең, якты йөзең, ярдәмең өчен зур рәхмәт. Киләсәктә лә бергә исәнлектә, һаулыкта, бәхетле, бәрәкәтле озын гомер итәргә язһын. Күпме булһа ердә изге теләк, без теләйбез һиңа барында. Аппак кардар кебек бәхет яуһын туган көндең һәрбер таңында. Йөрәгеңә йыйган яхшылыктар, изгелектәр булып кайтһындар. Туыр таңдар алып килһен һиңа сәламәтлек, бары шатлыктар. Иң изге теләктәр менән тормыш иптәшең Миния, кызың Лилия, кияүең Ришат, yeğenin Рамазан, yeğensәрең Асия, улың Айзар. Хөрмәтле Илдар Гарифиян улы, юбилейгыз мүбәрәк булһын. Якындарыгыз менән именлектә, балаларыгыз хөрмәтендә гомер итегез. Bilmeyi bilgen Kadriderin bilip alayım Yağımlılar ataya seyderdim Büyüklüğün indi anlayın Rahmetimizi kabul Yırlar yırım barında Məhib çatlıq elige diləyim Rəhmət ilge ata yəsəyim Diləklərim fatihalar yüreğin yine seyir Bilemindir atay gümrün buyur El ballarım giyip yaşayır Rahmetimi de kabul edegin Elge yırlar yırım barında Məhib çatlıq elige diləyim Rəhmət ilge ata yəsəyim
çatlık elige dileyim. Rahmet ilge ata yeseyim. Rahmet ilge ata yeseyim.